Илһам аға Шакиров вакыт үткән сайын һәр кайсыбызга якыная барган олпат шәхесләренең берсе. Аның иҗатын мәңгеләштерүдә зур вакыйга шаһиде булдык. Татарстан Республикасы Министрлар Комитеты карары белән Илһам Шакиров исемендәге Республика премиясе гамәлгә куелды һәм 15 февраль көнне җиңүчеләргә әлеге премияны тапшыру тантанасы уздырыла. Шул уңайдан Татар-информ мәгълүмат агентлыгында матбугат очрашуы үткәрелде. Катнашучылар саны алар әз булмады. Журналистлар белән очрашуга килүчеләр һәр кайсы үз вазифасына бәйле сорауларга ачыклык кертте. Дәүләт эшлеклесе Дамир Натфуллин сәнгать өлкәсендә биреләчәк яңа премиянең башкалардан аермасына тукталды. Иң беренче әйтәсем килә, дәүләт ул Габдулла Тукай премиясе, Илһам Шакиров премиясе ул икенче баскычта булып тора, ул республика премиясе дип санала. Филармония директоры Кадим Нуруллин Илһам Шакиров исемендәге премия булдырырга тиешлеген ул әле үзе исән чакта ук тәкъдим ителгәнен, хәтта аны үзенә һәм Әлфия апага тапшырырга дигән нияттә булуын искә алды. Әлеге премия тарихта беренче тапкыр дәүләт тарафыннан бирелә. Бу безнең күптәнге хыялыбыз иде һәм бүгенге көндә аны алучылар шулай ук Илһам абыйның эшен алга дәвам итүче безнең җырчыларыбыз дип саныйбыз. Һәр хәлдә алар Илһам абый белән бәйлеләр, Илһам абыйның репертуарлары аларның репертуарларында бар. Жюрига килгәндә дә бик нык энесеннән җебезне хәлле үткәреп тикшерделәр. Журналистлар 3 номинациядә биреләчәк премияның аеруча үзешчән җырчыга карата таләпләре, номинантларның гаммәви чаралар аша кандидат буларак ни өчен күрсәтелмәве турында да кызыксынды. Аеруча Камил Кәримовның Илһам Шакиров репертуарындагы җырларны башкару кирәкме, юкмы белән бәйле соравы бәхәс уятты. Филармониянең сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов һич шиксез кирәк дисә, язучы тансыклар өчен шикләнеп торырга, Илһам абыйның үзе җырлаган язмаларын тыңларга тәкъдим итте. Мин бик канәгать, чөнки дөресен әйткәндә җырчыларның премияләре алай бик күп түгел, ә ул бик авыр хезмәт. Мин бит 25 ел сәхнәдә жүрдем, аларга ярабыймы? Ярып жүрдем, чөнки иҗат дөньясы шулай, җырчыларга яру җиңелрәк. Әйме? Җиңел түгел бит. Язучыларга ярып чыгуга караганда җырчылар белән ярып чыксаң, халыкка тизрәк барып җитәсең. Менә шунысы бар. Булай бик авыр хезмәт. Һаман юлда алар име. Алар бер генә сәхнәдә чыгыш ясый алмый. Алар күргән михнәтне беркем күрә алмый. Шуңа күрә җырчыларга багышланган премияләр күбрәк булса да бик әйбәт. Матбугат очрашуында катнашучылар премиягә лаеклы җырчылар профессиональ югарлыкта җырлау сәләтләре бөтен дөнья күләмендәге вокал сәнгатенең иң югары дәрәҗәсендә булырга тиешлеген искәртте. Исегезгә төшереп узабыз. Илһам Шакиров исемендәге премиягә Резида Галимова, Филүс Каһиров һәм Флёр Шакиров лаек булды. Республика бүләге Илһам Шакировның туган көнендә Татар дәүләт филармониясендә тапшырыла. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.